Мәуле кылый, хикмәте хаким. Кәгъбәтулла рәхмәт тулук дидар ирмеш. Күрмәклеккә хак дин теләп йөрсәм шимен. Ихлас илә төн көн йөреп ризалыкта, хаҗҗаҗ кеби ул юл сарый йөрсәм шимен. Кәгъбә юлы рәхмәт имеш кадәм кылсаң. Ихлас илә Кәгъбә сарый рихләт кылсаң. Хызыр Ильяс рәхбәр имеш барыр булсаң. Ихлас илә Кәгъбә сарый йөрсәм шимен. Кәгъбәтулла сәгыйд рәүшан мөрүр имеш. Анда бәңә җөмлә сәңләр гәүһәр ирмеш. Рәхмәт йимше тулып торган бостан ирмеш. Ул бостанның йимешен дин татсам шимен. Кәгъбә сарый йөргәннәр ирнең ире. Тәваф кылып гынахын дин булыр ари. Кыямәт көн күрүр анлар хак дидари. Хаҗи булып хак дидарын күрсәмме мен. Ибраһим ул Кәгъбәне япкан ирмеш. Хаҗҗаҗ барып анда мурад баккан ирмеш. Ризалык илә ул мәкамгә йеткән ирмеш. Анлар кеби Кәгъбә таваф итсәмме мен. Хаҗҗаҗ кеби рихлат кылу китсәм ирде. Хаҗ гомри әрканларын тапсам ирде. Таваф кылу мурадыма йетсәм ирде. Барын салып Кәгъбә сарый китсәмме мен. Кәгъбәтулла тупраклары җәүһәр ирмеш. Төрлек хак яраткан бостан ирмеш. Җәмлә суы ишәр булсаң балдин имеш. Тиряклары җанга дару итсәнме мен. Дөнья милке мәтәкларын артык сачып, мал туар угыл кызы дин җөмлә кишеп, Кәгъбә барып тәваф итте, Коръән ачып. Ул юлны истәп җан дин кичсәмме мен. Хак кылыдыр хаҗ гомри истәп китсә, Рәсүлалла рузисына тәваф итсә, ата-ана илә күңелен хушнут итсә. Ата-ананың күңелен хушнут итсәм шимен. Ата-ана хушнут булса Кәгъбә һаман. Алар хушнут булмай тәваф булмас тәмам. Угыл кызга ата-ана Кәгъбә мүдәм. Ата-анага даим тәваф итсәм шимен.